жатасың? Ару. Менә тавык чебе чыгарганы, шуларны карап утырам. Әйе. Кара әле, син беләсеңме? Безнең авылда бик матур бер биюче бар. Син аның биюен күрсәң шаккатырсың. Үләр, кем бу? Сөйләле күрә. Ник кем булсын инде? Теге түбән очта апанас кызы бик матур бии. Уңган булган кыз диләр аны. Ай, безнең авылда шундый кызлар бар менә. Әйе, бар. Ничек булмасын инде? Әле ул үзе шигырьдә бик матур сөйли икән. Алай булгач аны Айбагыр шибәре конкурсына җибәрергә кирәк. Үзең дөньяга күрсәтсен. Җибәрергә кирәк. Кара әле, киттек тизрәк. Безнең бит әле сыер савасы бар. Көтүдә кайтып җитәр. Әйдә, киттек. Арулармысыз дуслар дип сезгә әйтәм. Дусларым, карындашлар, сезнең янга килдем мин. Айбагыр шибәрендә катнашырга булдым мин. Күкмара чакларыннан апанаслар полые булам. Шураның спорт яратучы кызларының берсе мин. Яратып футбол уйныйм, башкасын да булдырам. 4нче елын инде туризмга йөреп уздырам. 14 яшымда биюне бик яратам. Тәңкәләр ансамблендә шул биюгә өйрәндем. Хәзер сезгә аны мин тәкъдим итәрмен. Кайчан шулай булсын, бар җирдә юлымсын. Керәшен халык җырлары дөньяда яңгырасын. Матурат буйлары, керәшен авыллары. Эшкә батыр, төскә матур, керәшен кызлары. Улларга уннары, күңелле уйнаулары. Сезгә ничек, безгә ямьле гармунга җырлаулары. Мыя буе рәхәт булачак көне көр-җуарга. Әйдәгез җырлыйк әле дуслар килгән тыңларга. Матурат буйлар. 6 яшьтән башлап Туган яклар ансамблендә 7 ел йөрдем. Хәзер мин фантазия ансамблендә җырлыйм. Мин 7нче класска гел пишле билгеләренә генә укыдым. Хәзер инде мин 10нчы сыйныфка барам. Мамадышның 2нче лицейында укыйм. Айбагыр лагерендә инде мин 2016 елдан башлап ял итәм. Бу елны Айбагыр шибәрендә катнашырга уйладым. Әйдәгез, без сиңа булышабыз. Әйдәгез. Всем привет! Меня зовут Загидулин Алексей Александрович. Мне на данный момент 16 лет. Проживаю в городе под названием Набережные Челны. Также с ранних лет я выступаю вместе с ансамблем в разных городах и селах. 5 лет назад закончил карате заниматься. И также занимаюсь в театральной школе про себя. Хотел бы вам рассказать стихотворение Александра Сергеевича Пушкина «Пророк». Духовной жаждою томим в пустыне мрачный я влачился, и шестикрылый Серафим на перепутье мне явился. Перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он. Отверзлись вещие зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, и отверзлись они. Кызында сәламлыйм. Мин сезгә хәзер үзем турында сөйләп китәм. Мин биергә, рәсем ясарга, шахмат шашки уйнарга яратам. Әниемә бик тә булышам. Мин һәр вакыт беренче урыннар гына алырга тырышам. Барлык катнашучыларга уңышлар телим.
Min 15 yaşlık Kireç'in malayı. Benim tuğan jerim eski Jirikli avul. Şovludan ezerek güne şitten oynaşkan. Okuyum min Melekes mektebinde 8. Sınıfını bitirdim indim. Ondan başka Şallı'nın jir mektebinde 5 yıl bilim alam indim. Menimce Oybağır jigitinde men jingem. Benim ismim Anjela, bana 13 yaş. Ben 7. klasqa varam. Ben Qozon shahridan keldim. Ham 27 gimnaziyadan keldim. Shunga ko'ra men tag'in nasıl aytayman? Men ressam, muzika, teatr maktablarida yurayman. Shunga ko'ra sizga bir jir yig'layman. Aytayman. Dostlarım, matırlarım, arılar mısın? Yaray, özüm turunda da silep gideyim. Min Victoria bulam. Aybağır lagerine Mamadış rayonu Şıyabaş avılından 3 yıl kilem. Hemmene 3. yılımda Aybağır şiveri konkursunda katlaşırga oyladım. Hazır ezgine gaylem turunda da silep gideyim. Minim eniyim Yelizaveta. İşlep mine terbiyeli. Eli benim tağım 2 dedem de var. Alar mına büyük katı buluşa. Minalarga büyük rahmetli. Üzüme kitlen min 10 yaşımdan jırlay başladım. Hem birinci tapkır 2017 yılda Tuğum Junduzı Festivalinde katnaşıp birinci urun aldım. Şulayıp min mektep hem medeniyet yurt dışı aralarında aktif katnaşam. Barlık katnaşışlarga da uğraşlar dilim. Hazır sizge üzündüm jırımını bileydim. Sarı büdre şeşlerini ürep salşı kılımın yüreğime şamıp girdim minem yalan kalanım. Ey bezidek bezidek mene sağın dağı bildik. Ey mene sözde girgine çoğun sarımı sürdük. Kargının kavası sayın şirlik şirinde sina degen akıtı. Бик күп еллар элек түгел бер керәшен авылында булган шундый хәл. Бер керәшен гаиләсендә туган яшь егет. Шул җегеткә бар авыл кешеләре җыелып Андрей дип исем кушкан. 10 елдан бу җегет Айбагыр лагерына килеп җиткән.
Кузьмина. Тудым һәм яшим Зәй шәһәрендә. Укыймын мин Ринат Шәев улы Фардиев исемендәге татар гимназиясендә. Музыка мәктәбендә аккордеон бүлегендә дә укыйм. Күп вакытымны мин әби бабам янымда Ямле Кашкатау җирендә Баграш авылында үткәрәм. Безнең авылда да Петрау бәйрәме быелда 19-нчы мәртәбә үткәрелде. Без гаиләдә 3 балабыз, 2 кыз һәм 1 малай. Барыбыз да уңганбыз. Җырлыйбыз да, биебез дә, шигырьләр дә язабыз, спортны да бик нык яратабыз. Biz тормышны әтием Анатолийга, әнием Галинага бик зур рәхмәтлебез. Alkışlar, молодец, Алексей, alkışlar. Gitti bana da bravo. Hoppa, Siz gelin siz dünyama kız